Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mart ayı başlanırğa da ülgürmedi, azağına kelip жетті. Yazın birinci ayı Yardım İslam Milli Xayriye Fondu için bir kuvvetli buldu. Biz ol işini video jurnalının 10. çıkarılışına təqdim edəbiz. Qazan xalqı Yardım Məşidi en yaxşı arxitektura obyekti nominasiyasında jüngə layıq деп tapdı. Qazan məri İlsur Metrin jüngüşlərə Yardım Məşidi İmam Xatibi İldar Xəzər Beyzidovqa həm məşidin arxitektoru Ayvar Sattarovqa бүләкләр тапшырды һәм эшләрендә уңышлар теләде. Ә хәзер башка яңалыклар. Представьте себе, незрячие, глаза просто закройте мысли, закройте глаза. Что вы будете делать, если, например, они никогда не откроются? Представьте себе, да, такое. Это кошмар, да? А нам, незрячим, с этим надо жить. Мәскәү, Санкт-Петербург, Екатеринбург һәм башка берничә шәһәрдә яшьләр арасында бигүче гор дип аталган ярыш уеннары уза. Казанда шушы зур чарада катнашты. Әлеге чара шәһәрнең тарихи һәм күркәм урыннары белән танышырга, шәһәр мөхитендә очрый торган символлар һәм билгеләр турында күбрәк белергә мөмкинлек бирде. Шулай ук бик мөһим юнәлеш физик мөмкинлекләре чикле булган кешеләрнең шәһәр җирлегендә ориентлашуына кагылышлы системалар һәм билгеләр белән дә танышты. Ә күрмәүчеләр, коляскада йөрүчеләр, ишетмәүчеләр ничек итеп тернәкләнү курслары узуын күрсәтү өчен оештыручылар финалны ярдәм тернәкләндерү үзәгендә үткәргә тәкъдим иттеләр. Название игры можно перевести как «Тайный город». Криптополис сүзен шәһәр серләре дип тәрҗемә итәргә була. Шәһәрдә төрле тамгалар булырга мөмкин. Шул исәптән күрмәүчеләр һәм ишетмәүчеләр өчен. Казандагы ярдәм дәвалау тернәкләндерү үзәге кебек урын Россиядә һәм Берләшкән Дәүләтләр Бердәмлеге илләрендә бердән-бер. Ярдәм үзәгендә яңа технологиялар ярдәмендә инвалидларга ярдәм итәләр. Biz моны ярышта катнашучыларга күрсәтергә теләдек тә инде. Ярышта катнашучылар күрмәүчеләр өчен уйлап табылган брайль шрифтында язылган сүзләрне укыды. Интересно, познавательно. Бу квестның ахыры безнең өчен бөтенләй көтелмәгәнчә булды. Бер яктан, ул бик кызыклы итеп оештырылган иде. Икенчедән, тормышка бөтенләй башкача карый башлыйсың. Мы как зрячие начали. Минем элек күрмәүчеләр турында уйлаганым юк иде. Бу бик зур бүләк, үз күзләрем белән күрү. Мы сейчас с вами познакомимся, можно сказать, с мастерской художника. Увидеть, что же у него там происходит. Ярдәм үзәгенең күз күременнән мәхрүм мөгаллимнәре һәм мәчет шәкертләре Казан Кремлендә урнашкан Хәзинә милли сәнгать галереясында булып кайттылар. Март айында биредә күренмәгәнне күрү дип исемләнгән гаҗәеп күргәзмә узды. Россиядә беренче тапкыр үткәрелүче чара тактиль картиналардан экспозицияне тәшкил итә. Киндер тукмада танылган рәссамнар хезмәтләрен туплаган күргәзмә күз күремнәре начар һәм күрмәүчеләр өчен махсус эшләнгән. Эшләүче хезмәткәрләрнең дөрес итеп кирәклечә аңлатулары ул инде истәмә гаҗәеп безгә күрүне истәгән кебек. Һәм инде күреп күңелем белән тыеп, шушы күргәзмәнең һәрбер өлешен аңлап чыккан шикелле булдым. Шушы күргәзмәне оештырган кешеләргә олуг рәхмәтемне әйтәсем килә инде. Чөнки әле күрмәгән кешене аңларга кирәк. Күрмәүче кешене аңлап, шушы чараны булдыра белү кирәк. Мәктәп каникуллары чорында ярдәм укыту тернәкләнү үзәгендә традицион рәвештә балалар лагере эшләде. Программа сәгатьләп бүленгән иде. Балалар изге Коръәнне өйрәнеп, ислам нигезләренә төшенде. Тарих битләрен ачып, төрле бәйге викториналарда белемнәрен тикшерде. Ярдәмдә урнашкан балалар лагере сабыйларны ислам традицияләре рухында тәрбияләп, аларның иҗади мөмкинлеген үстерүне максат итә. Казандагы ярдәм дәвалау тернәкләндерү үзәгендә коляскада һәм култык таяклары белән йөрүчеләр, ДЦП диагнозлы кешеләр өчен курслар тәмамланды. Без ихлас рәхмәт сүзләре, күз яшьләре белән курсларның тәмамлануын билгеләп үттек. Бу курсларда укучылар белем дә алды, ниндидер шөгыль дә үзләштерде. Бу аларга алга таба тормышта кирәк булачак. Курсларда укучылар бер гаилә булып, дуслашып, аралашып, кәефләре күтәрелеп кайтып китте. Тормышка үз-үзләренә карата мөнәсәбәтләре үзгәрде. Изләрендә елмаю ешрак балкый башлады. Алардагы күңел, рух күтәренкелеген ярдәм тернәкләндерү үзәге җитәкчесе Мәликә ханым Гыйльметдинова да билгеләп үтте. Аралашуның зур көчкә ия булуын барыбыз да белә. Шулай итеп, бер-беребезгә терәк булык дип аталган проектның мөһимлегенә тагын бер кат инандык без. Моңа хәтле дингә инде, ул хәтле санап бетмәйди. Менә монда килгәч хәзер
dinge уже karışlarım özgərdi. Яңа дуслар табып, шундай күңелле генә үткәреп, ниләрне көннәрне сизеп дә калды бу безгә. Ике атна ике көн генә тәмам булды ди безгә. Biz узган өчен Аллаһка тәбәрәк сезне зурласын. Безгә юллашты, без беренче тапкыр киләбез. Бик яхшы коҗашта калдык. Дуслар таптык үзебезгә ярдәмләшеп яшәдек дип әйтергә була инде. Мәчет булуга карамастан, безнең арада башка диндә булганнар исламны хөрмәт итә. Безне бу бик шатландыра. Бик күп экскурсияларга йөрүләр бик шат. Өйдә утыргач бер кая барып булмый. Кешеләр дә күрмим. Монда кешеләр белән аралаштым. Бик файдалы. Әйберләргә өйрәндем. Кешеләр бик ярдәмле монда. Уйламаган идем, что монда шуның хәтле дәресләр буладыр дип. Намазлар в основном өйрәтерләр дип уйлаган идем. Монда бөтен нәрсә, бөтен фәннәр керде. Мин бик шат. Катышга барып кайткан шикелле булдым. Менә шундый хисләрем минем. Я очень довольна. Biz Soba rayonu İzmir Orta Mektebinden özümüzün 3. klass okuşçuları hem klass жетекчебиз bilen bugün Qozonga ekskursiyaga keldik. Hem indi bizni ekskursavod şuşa yerde meştin alıp kirdi. Әле biz özümüzde birinci güne kelumunda bağlarının da bağlar başta kirgeç optirab kaldılar. Nindi meşit son bu. İşte bulay koleskalarda oturup yürüyorlar deb indi. Hem indi alarның soqırlarının işlеген qol işleri, alar da kızıksını uyatты. Мененчекте соқыр кейде ішлей алар екен бит деп. Минем көптен оқушыларымны bu yerden meştine alıp келесем келейді. Әзірек үсулерін кіттім. Мене сыйныфта битінде түрлі оқушылар бар. Кайбірлерінің оқулары ауырырақ. Мене шуны көрсетіп қайтасым келденде менің балаларға. Сау сәлеметліктің қадірін білерге керек. Мене сау сәлемет бала бүтінсінде де тілегі болғанда иріші ола. Именно мен шуны көрсетіп қайтасым келді менің балаларға. Бик жылы қаршыладылар. Бик зор рахмет. Қойнар жылы ризықлар білен біз бик рахметлі. Әлі біздің экскурсияның менә башығына біз башлап жібердік шушы ердем мәчетінен. Әлі күні бойы Аллаға шүкір менә йөрәчәк біз Qozonda сәяхәт итеп. Сезгә эшегездә зурдан-зур уңышлар теләп калабыз инде. Һәм менә шушы күзләре күрмәүчеләргә бик күп сабырлыклар, түземлекләр теләп калабыз инде. Айлык видеожурналыбызның иң кызыклы хәбәрләрен сезгә җиткерергә тырыштык. Апрель айында әһәмиятле вакыйгаларга бай булырга тора. Киләсе чыгарылышта алар белән танышырга мөмкин булачак. Яз айлары, якты көннәре белән сезне шатландырып торсын. Без сезгә исәнлек, саулык һәм бәрәкәт телибез. Чыгарылышның соңында сезне имам сахифасы көтә. Ул сезнең өчен махсус әзерләнгән. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bir vaqt Ali radıyallahu anhu
исемле сахаба янына бер яшь егет килеп сораган: "Я Гали, син көчле кеше буларак әйт әле, дөньяда нәрсә көчле булып санала?" Али радийаллаху анху уйлагачтыннан җавап биргән: "Дөньяда иң көчле тимер булып санала. Чөнки ул чакта тимердән кылыч ясарга буладыр." Инде тагын уйлагачтыннан ул җавап кайтарган: "Тимердән дә көчле нәрсә бар, ул да булса ут. Чөнки тимерне утка салсаң, ул эри." Инде тагын да уйлап торгачтыннан ул җавап кайтарган: "Уттан да көчле нәрсә бар, ул да булса су. Судан көчле ул җил булып тора. Җилдән тау, таудан кеше булып санала. Чөнки шундый кешеләр арасында шундый махсус кешеләр бар. Аларны без альпинистлар дип әйтәбез инде. Алар өскә, югарыга, тауга менәләр дә без җиңдек, булдырдык дип әйтәләр инде. Инде кешедән нәрсә көчле булып санала, ул да булса йокы. Әлбәттә, әгәр кешегә йокы килсә, ул нинди генә көчле, нинди генә авырлыгында булмасын, аны аяктан йыга. Инде йокыдан нәрсә көчле, ул да булса кайгы, хәсрәт. Әлбәттә, әгәр кешегә кайгы, хәсрәт килсә, ул кеше йоклый да алмый, ашый да алмый. Һәм инде шуннан соң Гали күп уйлап торгачтыннан Куръанда шундый аяткә тап була: "Ала би зикриллахи татмаинул кулуб." Ягъни кешеләрнең йөрәкләре Аллаһ Тәгаләне искә алу белән тынычланырлар ди. Ягъни шуннан соң ул шундый җавап кайтарган: "Дөньяда иң көчле нәрсә булып санала, ул әлбәттә Аллаһ Тәгаләне искә төшерү. Булсын ул намаз аша, Куръан уку, тәсбих тарту." Шуның өчен, мөхтәрәм җәмәгать, без ни кадәр Аллаһ Тәгаләгә ышансак, ни кадәр Аллаһ Тәгаләгә инансак, һәм инде һәр хәлдә Аллаһ Тәгаләгә тәвәккәллек кылсак, һәм инде һәр вакытында Аллаһ Тәгаләне искә төшерә торган булсак, Аллаһ Тәгалә үзенең рәхмәтен, ярдәмен, бәрәкәтен безгә бу дөньяда да һәм ахирәттә дә бирәчәк. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.